Ләкин без бүген Балташ урта мәктәбендә, һәм инде аларның зур шатлыкларын уртаклашырга мендек. Шушы мәктәпнең 10-нчы сыйныф укучысы Исхакова Илүзә Казан шәһәрендә бик күркәм һәм инде зур мәртәбәле бәйгедә җиңүче булып танылып кайтты. Менә бүген аның белән очрашабыз. Аңа үзебезнең сорауларны биреп, шушы бәйге турында фикерләрен белик әле. Үзең турында бераз сөйләп китсәң иде, Илүзә. Мен Исхакова Илүзә, 10-нчы сыйныф укучысы. Мен инде кичкенәдән тарих белән кызыксынам. Ул миңа бик күңелемгә ята торган юнәлеш. Мен үзебезнең тарихыбызны, Татарстанның, татарларның, аларның барлыкка килүе белән бик каты кызыксынам. Шуңа күрә дә күп төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашам. Ничә ел буе инде Татарстан тарихыннан җиңүче булып киләм районда. Шулай ук быел республикада призер урын алдым. Һәм шул үзем кызыксынуымнан мин калган конкурсларда, бәйгеләрдә дә катнашырга уйладым. Илүзә, бу бәйге турында кайдан белдең һәм ничек катнашырга булдың? Бу бәйге турында миңа үзебезнең тарих укытучысы Фәнзә Кудусова сөйләде. Мин шуннан кызыксынып китеп, регистрация үтеп, заочный этапны үтә уйладым. Һәм ничек уңышлар? Күргәнегезчә инде уңышлар бик әйбәт булды. Заочный этаптан мин чакырдылар очный этапка. Анда шул төрле этаплардан үтеп, мин финалга кадәр җитә алдым. Һәм шул финалда 6 кеше катнашты. Шуларның арасыннан 3 кеше урыннар алды. Сезгә нинди урын бирелде? Миңа беренче урын китте. Һәм бу нинди бүләк дип кабул иттегез? Аның берәр бәһәсе бармы? Инде бу бик куаныч иде минем өчен. Чөнки мин бер дә алай итеп урын алырмын дип уйламадым. Ул минем килеп чыкты. Бүләкләре дә бик зур иде, чөнки ул КФУга уку, бюджетка керү. Илүзә, менә бу бәйгедә җиңү дөрестән дигән бик зур мәртәбә. Һәм инде безнең районыбызның кызы шушында беренче урын алу белән без шатланабыз, без горурланабыз. Балташ урта мәктәбе коллективы да шундый халәттә. Һәм инде аның таләпләре буенча җиңүче кешегә Казан федераль университетының инде студенткасы дип әйтергә дә була. Алла бирса, сез шушында бюджетка керергә теләгегезне белдерсәгез, шушы юнәлештә һәм инде киләчәктә үзегезнең тормышыгызны шушы юнәлеш белән дә бәйләргә була. Сез белгәнебезчә Татарстан башлыгы Рөстәм Нургали улы Миңнеханов белән дә күрештегез. Шушы тәэсирләр белән уртаклашсагыз иде. Бу минем өчен хәтеремдә озакка калырлык мизгелләр булды. Без Татарстан рәисе белән фотоларга төштек. Ул безнең конкурстан инде икәнне күреп китә алды. Шулай ук мин Әхмәтов Марат Котыш белән дә таныша алдым. Аның белән сөйләшеп, әзрәк шул конкурс турында, киләчәктә уку турында сөйләшеп китә алдык. Бу без әйткән Тархан конкурсы 2нче тапкыр үткәрелә, әйткәнебезчә. Анда инде күп кенә республикаларның вәкилләре катнашты. Һәм инде менә шушы вәкилләр арасында сезнең булу безнең өчен тагы бер катлап әйтәм, ул зур горурлык. Һәм инде үзегезнең тормышыгызны шушы юнәлеш белән бәйләргә уйлыйсызмы? Тарих белән, халкыбызның мирасын өйрәнү белән фикерләрегез ничегрәк? Бу юнәлеш миңа бик кызык булганга, мин киләчәктә дә шуның буенча барырга уйлыйм. Чөнки бу чыннан да бик кирәкле һәм үземгә кызык юнәлеш. Рәхмәт, сезгә уңышлар телибез. Һәм инде сезнең белән бергә сезнең уңышыгызны уртаклашучы Фәнүзә Куттысовага да рәхмәтләребезне әйтәбез. Киләчәктә дә сезнең уңышларга сөенергә насыйп булсын. Рәхмәт.
Фәнүзә Кабдусовна, сезне даими тәбрик итәбез. Һәм инде бераз гына сезнең дә фикерләрне белеп китсәк иде. Бу Тархан конкурсына катнашырга уйлаган вакытта ничектер без уйнап кына башлаган шикелле тоелган иде. Менә чынбарлыкта беренче этапка чакыру алганнан соң инде Илүзәдә мин дә бер кат бәлки югалып та калганбыздыр, чөнки нәрсә буенча әзерләнергә, ничек әзерләнергә дигән сорау килеп туа бит инде. Шулай булуга карамастан, менә бу 4 турны Илүзә чын-чынлап достойны үзе узып чыкты. Монда инде минем Илүзәгә ярдәмем бәлки кичкенә вакыттан бу балага шушы тарих фәненә карата мәхәббәт уятуда гынадыр. Чөнки Илүзәдәге үҗәтлек, Илүзәдәге тырышлык, әгәр дә бөтен балада да булса, безнең бөтен бала әллә кемнәр булыр иде. Но Илүзәнең үзенең тырышлыгы, шуңа күрә аңа молодец, рәхмәттән башка бер сүзем дә юк. Һәм киләчәктә мин чын күңелемнән Илүзәнең менә үзе теләгән юнәлешне сайлап алып, үзе теләгән уку йортына укырга керүен телим. Һәм әйтәсем килә, менә бу катнашкан вакытта бик күп әдәбият белән эшләргә туры килде. Һәм бик күп китаплар бездә юк. Шуңа күрә менә район үзәк библиотекасы да бик зур ярдәмгә килде. Һәм аерып әйтәсем килә, үзе безнең мәктәбебездә билгеле кеше академик Әхмәт Мазгарович Мазгаров безгә 7 томлык татарлар тарихы дигән китап бүләк иткән иде. Һәм менә бу китапның 3 томын Илүзә инесеннән җибенә кадәр укып чыкты. Һәм бу аңа җиңүдә бик зур ярдәм итте дип саныйм. Һәм чыннан да бу Илүзәнең җиңүе безнең бөтен мәктәп өчен бик зур горурлык булды. Мәктәбебез тарихында югары күрсәткечләргә ирешкән республика Россия күләмендә балалар булды, сүздә юк. Андый балаларыбыз булып тора. Менә Илүзә шикелле телевизион конкурсында катнашып, шушының кадәр зур сынаулар аша үтеп, шу конкурста җиңү яулаган балалар бу әле беренче очрак. Тем более без бит инде история Татарстан тарихы буенча безнең мәктәп программасында материал бик аз. Һәм шуңа күрә Илүзәгә бик күп әйберне үзлегеннән өйрәнергә туры килде. Һәм бу аның чын тырышлык нәтиҗәсе дип саныйм.